280 мөгезләре тирлек санала. Шуның 176-сы савым сыер. Биккол җирлегендә тирлек асрау өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Безнең җәйгә чыккач көтүлек җирләребез бик күп. 6 ай ярым, 7 ай безнең тирлектәрбез көтүдә йөри. Кышкы чорга инде әзерләү өчен үзәнлекләребез бар. Пешән әзерләү өчен халык үз кеше белән бик күп пешән әзерли. Шулай ук салам мәсьәләсендә бернинди шикләү юк. Рәис һәм Зөлфия Әхмәтшиннар алны-ялны белми эшләүчеләрдән. Беренчесенең хуҗалыгында 15 мөгезле эре тирлек асрала. Тирлекләрне Рәис белән Зөлфия бергәләп карыйлар. Гаилә башлыгы әле сөт җыярга да өлгерә. Мен аны йоклаганнарын күргәнем. Ничек яшиләр, ничек йөриләр. Авылда кибет тотучы Нәзир һәм Раилә Зәйнуллиннар хуҗалыгында мөгезле эре мал саны 8-гә җиткән. Алар да район башлыгы Равил Кузюров тапшырган саву аппаратын зур канәгатьләнү белән кабул иттеләр. Илһам Әхлиуллин һәм Рим Магайнетдинов та авырлыклардан курыкмаганнар. Һәр икесенең утарында 5 баш савым сыеры асрала. Азык хәзерләргә, азык булса була. Шул ук кенә Мамыкта Сергей Ванчурин һәм Елизавета Мөхәммәд Сафина да саву аппараты булдылар. Очень рады, что глава нам вручил такие подарки. Район башлыгы бүләгенә бик сөендек. Былтыр сыер башына 2000 акчалата ярдәм дә бик урынлы булды. Бертөк катнаш азыкны маллар өчен сатып аласы бит. Ярдәм булгач эшлисе дә килә. Халыкның эш активлыгын күтәрүен стимуллаштыруга юнәлдергән ярдәм район башлыгы Равил Кузюров инициативасы. Алдагы елларда ул авыл җирендә актив тормыш позициясендә торучы кешеләргә ярдәм итүнең башка алымнарын да табарга һәм кулланырга ышандырды. Әлегә район бюджеты исәбенә сатып алынган 67 саву аппаратының тагын 6-сын район башлыгы кулыннан Яңа Әмзә авылында яшәүче 5 һәм аннан да күбрәк савым сыеры асраучы Гималетдиновлар, Нугмановлар, Гафиятуллиннар, Шәйдуллиннар, Сәгыйровлар һәм Гатиннар да алды. Без яшь вакытта бу авыл җирендә бер сыер, 2 сарыга сырарга рөхсәт иде. Хәзер эшләгәннең киченә карап яшәргә ирек бирәләр, рәхмәт. Менә шуның өчен рәхмәт әйткем килә.